Тыңлыйм. Зөһрә, безнең вакытта дуслар көтәйдә инде кыланма. Ашыкма, ашыккан ашка пешкән. Һәм моның мин сиңа шулай икән, хәзер графикада испатлап күрсәтәм. Нәйдә испатлап күрсәтәле Зөһрә? Моның өчен без синең белән математика дәресләрендә укыган графиканы сызабыз. Әйе. Хәзер күзәгезгә китерегез. Бу безнең ашыгу юлы булыр. Ашыгу. Ашыгу, абысы пешу дип язабыз. Хәзер карап тор. Әгәр дә син ашыгасың икән, ашыккан ашка пешкән дип шулай бит. Күбрәк ашыккан саен безнең пешу юлы ул күбрәк булачак. Менә 1 2 3 4 5. Күрәсеңме? Күрәм, шуннан да Зөһрә менә әйтәләр бит, математика безгә кирәкми дип, кирәк икән безгә математика. Беләсеңме, буларны хәтта үзгәртеп тә була. Менә монда вакыт дип языйк. Язам. Вакыт. Монда безнең булсын киләсе сюжет. Һәм вакыт барган саен киләсе сюжет безгә якынрак. Афәрин, син мине аңладың, дустыбыз да безне аңлады. Димәк, біз киләсе сюжетны карыйбыз. İster misiniz balalar? Ebiler, babaylar. Babalar, sürüler. Abiler, dedeler. Чиполлино Чиполлониның улы иде. Әйбәт кешеләр булган үзләре. Тик менә тормыш кына аларга карата рәхимсез булган. Нишлисең бит? Кайда суган, шунда күз яше инде ул дип башланып китә бу әкият. Италия әкиятчесе Джанни Родариның «Суган малай маҗаралары» турындагы танылган әсәрен һәрберебез беләбез. Бүген бу якты күңелле, кыю һәм тапкыр Чиполлино белән китап яисә мультфильм аша гына түгел, спектакль аша да танышып, Яшелчәләр шәһәрендәге гаҗәеп вакыйгалар эченә чумып, үзеңдә сизмәстән, әлеге кояшлы хикәянең каһарманына әйләнәсең. Спектакльнең авырлыгы нидә дип сорасагыз, менә беренчедән шул малайның килеш-килбәтен табырга кирәк. Беренчедән ул бит инде олы яшьтәге малай түгел, кичкенә малай. Димәк инде аның тавышы да баланыкы кебек булырга тиеш. Бала тавышын, аның самими йөзен, күзләрен, күз карашын табырга кирәк, йөрешен табырга кирәк. Гади генә гаиләдән булган дуслык һәм тугрылык төшенчәләрен иң кадерле дип санаган Батыр Суган малае безне дә кылган гамәлләре аша үзе кебек гадел булырга өйрәтә. Әлеге кызыклы әкият шаһитләре булгач, һич шиксез Чиполлино образына охшарга тырышасың. Бер образдан икенче образга сикерүз дә булай авырлык тудыра бит инде. Аннары тиз генә шуларга да костюмнарны да киеп, салып, тиз генә баш белән дә уйлап белдерергә кирәк. Аннары тавышны да үзгәртергә, каядыр дип сөйләшергә туры килә, каядыр борынны тыңкышлап сөйләшергә туры килә. Репетиция вакытында бераз буталган вакытларда булганады. Музыкаль әкият инструменталь ансамбльгә кушылып башкарылган күңелле җырлар һәм ялкынлы биюләр белән бергә бара. Яшелчә бакчасын хәтерләткән искиткеч гаҗәеп костюмнар исә көлке һәм күңелле мөхит тудыра. Сез ятлау гына берни түгел. Менә дөрес әйттегез, аны образын табу иң кыены инде менә шул.
образларың бит әле бер-берсенә ошамаганда булырга тиеш. Демәк, күз карашыңда һәр спектакль саен бүтәнчәрәк булырга тиеш. Комедиядә бер төрле, драмада икенче төрле, трагедиядә өченче төрле, балалар өчен әкияттә дүртенче төрле. Шуңа күрә иң авыры менә шул рольгә керү. Ә инде җырлы биюле спектакль булгач, аның димәк вокалы белән шөгыльләнергә кирәк, биюе белән шөгыльләнергә кирәк. Аңа күпме вакыт үтә, аннан соң менә шул драматик өлешкә күпме вакыт үтә. Килеп кердең син, әйбәдә тоза бәлә, тоза бәлә, тоза, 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 син язмыш, нигә безнең өмәрләр караңгы зиндан. Bir артистка берничә роль башкару спектакльдә авыр, чөнки һәр персонажны уйнарга кирәк, аларны төрле итеп эшләргә кирәк. Шуның өстенә әле без һәрберебез авторда бу спектакльдә. Шуңа күрә әкият эчендә әкият, инде аны әкияттә уйнаган андый эшне башкарган кешеләр аңларга тиешләр. Без үзебез әкият сөйлибез, әкиятче дә булабыз. Һәм шуның үстенә әкияттәге персонажларны да уйныйбыз. Кайчандыр әкиятне әти-әни сөйләвеннән генә ишетеп, андагы персонаж образларын уйлап чыгарып, аларны күз алдына китерергә генә тырышсак, бүген инде әлеге кызыктыргыч сюжетлы әкиятнең спектаклен карап, балачак хыялын тормышка ашыра аласың. Сәлам достым. Ишләрне әзерләдеңме? Яисә лекцияларны күчердеңме? Тукта әле ашыкма. Менә мин күптән түгел генә интернетта бер язма таптым, сиңа да укып китим әле. 16 яшында мәктәптән китеп, Walt Disney ышанылмас һәм күз алдына китерелмәс уңышларга иреште. Walt дөньяның иң престиж дәрәҗәләренә лаек. Хәзерге вакытта Walt Disney компаниясе елга 30 миллиард акча эшли. Марк Цукерберг Facebook социаль челтәренең җитәкчесе 1984 елда туган һәм Forbes журналына эләккән миллиардерларның иң яше булып санала. 2008 елда аның капиталы 1,5 миллиард чамасы иде. Цукерберг Гарвардка укырга керде, ләкин тәмамламады. Колледжында тәмамламаган Билл Гейтсны Forbes журналы 27 тапкыр дөньяның иң бай кешесе итеп игълан итте. 1973дә Гарвардтан китеп, миллиардер булып кына Гарвардка 2007дә кайтып диплом алган. Дөнья күләм танылган Стив Джобс исә мәктәпне бетерү турында аттестат белән генә шушындый уңышларга ирешкән. Достым, алайса уйлап карасак, безгә бу диплом дигән әйбер бәлки кирәкмәс тә. Бәлки мин Стив Джобс кебек булырмын. Беләсезме, табигый акыллык яисә тумыштан акыллы булу теләсәң инде дипломнан мөһимрәк һәм ләкин теләсәң инде диплом табигый акыллы булудан мөһимрәк түгел. Шәбәктәмәеме? Twitterга да язырга кирәк. Достым, димәк, без синең белән бүген диплом кирәкме, кирәк түгелме соравына җавап бирәбез. Һәм беренчесе, диплом алгач студент ни эшли? Диплом алгач студент әлбәттә беренче булып әнисенә шалтырата. Ниһаять диплом булды һәм хәзер мин дә әниемгә шалтыратып, аны куандырам. Алло, әни, сәлам, әни, мин диплом алдым. Ой, oğlum, kutlu sırada olmuşum bilen. Әу? Hem sonuçta bulmak istedim. Bütün şansınıza padiyetsin Allah'a şükür. Рәхмәт, әни, рәхмәт, әйе, мин молодец, әйе, мин диплом алдым. Рәхмәт, әни. Ярый алсам, сан булха, кайтам. Бәйрәм итәрбез. Шуның белән шул, студент тагын нишләсен диплом алгач. Һәм инде безнең икенче соравыбыз, диплом башкаларның сиңа карашын үзгәртәме? Бәлки бу диплом кызларның карашын үзгәртер. Ну, миңа булган карашын. Менә кызлар. Кызлар, сәлам. Сәмсез кызлар, менә миңа номерыгызны бирегез әле. Барыгызда. Минем диплом бар. Ничек инде, ну что, мин бит 5 ел укыдым, димәк, мин яхшы кеше, миндә диплом бар. Инесте. Шуны. Әлләдә киттек инде. Эй, Алла. Достым, димәк, бу диплом кызлар белән булышмый берничек тә. Достым, менә диплом булгач, машина да була, фатир була да дип әйтәләр. Хәзер беренчесе булачак миндә шуннан да. Сәмсез, менә карагыз, миндә диплом бар. Һәм миңа сезнең машина кирәк. У тебя диплом есть? Пойди зарабатывай. Димәк, достым, диплом алу белән генә бетми әле эшкә дә урнашырга кирәк. Достым, беләсеңме, менә башка яктан карасак, диплом бәлки чыннан да кирәк әйбердер.
Чөнки эшкә урнашканда бездән бит диплом сорыйлар һәм бу кагаз безнең чыннан да бер нәрсә белгәнебезне һәм укыганыбызны исбатлый. Шуның өчен дустым укырга һәм тагын бер тапкыр укырга. Birinci sınıfta biz nәкъ менә шундый билгеләргә укыдык. Мин нәкъ шушындый билгегә генә укыдым. Бик яхшы. Әгәр дә бу йолдызлы билгесеннән дә укыгансың икән, димәк син үзең әйтеп узганча кызыл дипломга ия. Демәк, безнең киләсе сюжетыбыз да укытучылар турында, шулаймы? Бик дөрес һәм укытучыларның да ниндие бит әле безнең таныштырачак шәхсебез ул күп еллар инде шушы педагогика өлкәсендә зур эш алып бара һәм укучыларның, студентларның яраткан мөгаллиме булып тора. Әйдәгез әле игътибар белән карыйк әлеге сюжетны. Дустым, синең кояшлы кеше турында ишеткәнең бармы? Бар андый кеше. Зәңгәр күктән үзенең нурлары белән җылытып торучы кояшыбыз булган кебек, җир өстеннән матур адымнар белән йөрүче, елмаюы белән тирә-юньдәгеләрне сөендерүче, җан җылысы белән йөрәкләргә мәхәббәт өрүче ханым ул. Аның белән танышуыма мин бик шат. Кыска гына әңгәмәбез вакытында мин дә аның нурларында коендым. Һәм сине дә әлеге кояшлы кеше белән таныштырасым килә. Менә йөзе белән генә балкып тормый, бүтән тәне гәүдәсе белән янып балкып тора торган кеше. Шушындай ук аның эчке торышыда. Менә алар гармонияда. Әйтәләр бит менә шундый сүз бар. Талантлы кеше төрле яклап талантлы була дип. Менә ул шушы Роза Алексеевнага туры килә инде. Балык Бистәсе районының Котлыбүкәш авылында туып үскән Вәлиева Роза Алексей кызы мәктәпне алтын медальгә тәмамлагач, чит телләр укытучысы булу максаты белән Казан дәүләт педагогика институтына укырга керә. 5 елдан соң кызыл дипломлы яшь белгеч туган мәктәбенә инглиз теле өйрәтергә кайта. Ләкин язмыш җиле аны янәдән яраткан институтына бу юлы инде аспирантурага илтә. Минем әти мәрхүм әйткән иде, кызым син укытучы булырсың, укытучыларның эшләре осат, алар жылга 4 тапкыр каникул, аннары җәй буе отпуска. Шуңа күрә асат шул диде. Инглиз теле укытасы булгачтан сине тикшерүчеләр телеңне дә аңламас, әйдә, давай укытучы булырсың дигән миңа. Хәзер мин бит кайттым инде үз өемә, әти белән әнинең йортында яшим, мәктәптә эшлим. Bir ay uzdı, 2 ay uzdı, әти әйтә, юк, хатын кыз өчен әйбәт эш түгел бу диде. Роза апа күп еллар дәвамында Бөек Ватан сугышы вакытында укучылары белән бергә фашистлар тарафыннан җәзалап үтерелгән поляк педагог-психологы Януш Корчакның тормыш юлы һәм иҗатын өйрәнә. Студентлары өчен социаль педагогика кафедрасында балалар өчен кояш дип исемләнгән Корчак җәмгыятендә оештыра ул. Бергәләшеп педагогика серләренә төшенү, балалар йортларында тәрбияви лекциялар уздыру аларның уртак эшләре була. Biz горурланабыз. Педагоглар арасында ул безнең беренче педагог һәм безнең коллектив исеменнән, ректор исеменнән biz телибез Роза Алексеевнага иҗатлар, тагын сәламәтлек һәм безнең коллективта зок еллар эшләргә. Biz аспирантлар әлеге улуг мөгаллимнең кызыклы мавыктыргыч дәресләренә йөрибез. Аның фәнни киңәшләрен, педагогик идеяларын үзебезнең фәнни эшчәнлегебездә һәрвакыт кулланабыз һәм алар безгә бик нык ярдәм итә. Аңа консультациягә килүче яшь галимнәрнең саны да бихисап. Бүгенге көндә Роза Алексеевна бөтен Россиягә танылган, бар гомерен педагогика фәненә багышланган улуг галим. Бүгенге көндә Роза апа бик бәхетле. Тормыш юлында шәфкатьле, яхшы кешеләрне очрап тора үзенә. Кадерле әти-әнисе, тату гаиләсе, яраткан эше, шәкертләре, хезмәттәшләре дә барысы аңа Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән олы бүләк. Әгәр дә максат куйсаң, әгәр дә аның турында уйласаң, әгәр дә тырышсаң, көн сайын әкрен генә булса да шунда таба атласаң, бар нәрсә килеп чыга. Кояшлы мөгаллимәне университетта бик хөрмәт итәләр, яраталар. Башкача була да алмый. Файдалы киңәшләрен бирә, ярдәмчел.
бар кешегә хөрмәт белән яратып карый бит ул. Ул бөтен нәрсәне бик җиңел, гади тел белән аңлата. Кирәк вакытта ул безгә ярдәмче дә була. Кирәк вакытта кырыс да булып карый. Тик аның күзендәге очкын, ялкын, аның барыбер кырыс түгел икәнен күрсәтә. Бик мөлаем, ягымлы кеше, бик хөрмәткә лаек безнең университетта, безнең кафедрада иң дәрәҗәле кеше. Аның миңа иң ошаган сыйфатлары ул кешелекле, олы йөрәкле, ярдәмчел, һәр вакытта да балаларга ярдәм итә белә, аларны тыңлый, аларны хөрмәт итә. Роза Алексеевна беркайчан да безне кире бурып җибәргәне юк. Студентларны бер дә яратты, студентлардан ярата. Рәхмәт яусын сезгә. Менә дустым, кояшлы кеше нинди була ул? Мондый шәхесләрнең безнең янда булулары бик кирәк. Минем сиңа тагын бер теориям бар. Бу теорияны инде күбегез беләдер, ләкин искә төшереп узу бер дә зыянга илтмәс. Мәсәлән, мин яшел маркер белән язам. Ясыйм түгәрәк. Бу безнең тырышлык. Шулай бит? Яшел белән тырышлык булды. Кызыл белән без алабыз белемне. Ә зәңгәр белән без тырышлык алабыз. Һәм менә шушы 3 түгәрәк кисешкән урын. Шушы урын була. Әйе, шушы дөрес. Шуны яхшы итеп буяп куй. Димәк, белем, талант, тырышлык кисешкән урын яхшы нәтиҗәгә китерәчәк. Беләсезме, миңа калса, менә бу урын шулай ук бердәм дәүләт имтиханнарын яхшы тапшыру өчен кирәк. Чөнки мәсәлән, күчерү таланты да кирәк бердәм дәүләт имтиханында. Тырышлык та кирәк, аңкырлык утырырга, әзерләнергә һәм инде әлбәттә белем дә. Һәм безнең киләсе сюжетыбыз да бердәм дәүләт имтиханы турында. Егэ бер алдыннан укытучылар егэ турында сөйләгәндә бик куркытып сөйлиләр иде. Һәм инде күңелләрем, йөрәкләрем авыртып киткән иде. Без үзебезнең булачак врачларыбызга зур проблемалар, мәшәкатьләр ясыйсыбыз килми. Шуның өчен егәгә әйбәтләп әзерләнәбез. Киттек бергә, мәктәптәме, мәктәптән тышмы егәгә әзерләнергә кирәк. Егэ түгел инде, бердәм дәүләт имтиханы. Татарча алай куркыныч түгел икән. Укучылар каршында һәр көн сайын яңа сынаулар. Күз алдыгызга китерегез. Сезнең арттан дошманнар куа. Сезгә елганың бер ярыннан икенчесенә сикереп чыгарга кирәк. Туктап калсагыз, әсирлеккә эләгәсез. Икенче ярга җитмәсәгез, батачаксыз. Һәм кире чыгарга бик авыр булачак. Бары тик икенче ярга сикереп чыга алсагыз гына, сезгә яңа тормыш, мөмкинлекләр, яңа үрләр ачыла. Әлбәттә, бу чагыштыру бердәм дәүләт имтиханы турында булды. Хәзерге вакытта мәктәп программасы бердәм дәүләт имтихан программасы белән төрлечә. Һәм хәзерге вакытта күбесенчә мәктәпләр бердәм дәүләт имтиханына кирәкле игътибар бирмиләр. Шуның өчен балалар мәҗбүр булалар кеше ярдәменә. Менә узган елны майда безнең беренче укучыларыбыз бердәм дәүләт имтиханын биреп чыктылар. Результатлар безгә бик шады, чөнки бездә 100 балга биргән кешеләр дә булды. 2 укучыбыз безнең 100 балга бирде. Бик күп кешеләр 90ннан артык та бирә алдылар. Бу безнең өчен бик зур исем инде. Әлбәттә, упкынны сикереп чыгу өчен физик культура дәресендә генә бирелә торган күнегүләр җитмәскә мөмкин. Моның өчен яки табигый көч булырга тиеш, яки үзлектән бик күп шөгыльләнергә кирәк. Дөрес, егыга килгәндә табигый сыйфатлар гына түгел, хәтта мәктәптә укыткан белемнәр дә әз булып китә. Шуңа укучылар өстәмә шөгыльләнәләр. Тик имтихан белән дәрес арасында аерма бар. Дәрескә барсаң була, бармасаң була, тик имтиханны тапшырырга кирәк. Ничек кенә булса да тапшырырга. Бөтен миңа мәктәптә бирелгән белемнәр, мин аларның бөтенесен монда балаларга сөйли алам һәм аларга булыша алам шуның белән. Һәм бу минем университетта укуыма бик файдалы. Чөнки мин һаман сайын мин үземнең университетта без анда авыррак әйберләр өйрәнәбез анда әлбәттә университет юк, шуңа күрә. Һәм им башта теге урысча әйтмешли азы, чтобы азыларны белер өчен мин монда
укытам. Без монда 4-5 кеше укыйбыз. Һәрбер кешегә индивидуаль дәресләр дә бирәләр. Бик ошый монда. Мәктәптән тыш дәүләт имтиханына әзерләнү үзәкләрендә балалар белән гадәттә әле берничә ел элек кенә шул сынауны үткән яшь студентлар эшли. Әлбәттә, алар укучылар өчен беренче чиратта укытучылар булса, икенче чиратта якын дус һәм киңәшче. Менә балаларга күпме генә алалар тукып торса да, яшьтәшенең ялгыш кына ышкындырып җибәрүе күпкә үтемлерәк булып чыга. Баланың тайгак юлдан китүе, китмәве дә аның әйләнә тирәсендәге дусларыннан тора. Бу тормыш җәмәгать. Иң беренче чиратта без монда яшьләр укытабыз. Яшьләр һәм без үзебездә ничектер дә әйтмешли балалар, үзебез теге балалар яшьләрчә уйлыйбыз. Шуның өчен безнең аңлату, безнең теләгән буенча дәресләр бирү балалар өчен җиңелрәк. Мәсәлән, мәктәптә укытучылар алар әйтәләр, сөйлиләр, балалар шул вакытта телефонда да утыралар, интернетта утыралар, ә без монда балалар белән сөйләшәбез, аралашабыз, яшьләр кебек сөйләшәбез дә, бер моментта там юмор да кыстырабыз, һәм ничектер, һәм иң мөһиме ул инде мәгълүматны бирәбез. Егет турында сүз алып барганда шуны да әйтү кирәк. Гадәттә, кем әйбәтрәк, тырышлык һәм үҗәтлек куеп аңа әзерләнә, менә шулар сынауны уңышлы үтәдә инде. Тик укучылар бигрәк җиңел уйлыйлар шул. Менә дәүләт имтиханын бирәм дә, һәм җитәчәк рәхәт тормыш диләр алар. Эх, сез сабыйлар. Тик аны тапшыру белән чын сынаулар башлана гына әле. Яга алар фонында тузан бөртеге генә булып күренергә мөмкин. Ләкин зур тормыш юлына атлаганда аның бөтен авырлыкларына да әзер булырга кирәк. Шигә беләм, үрә беләм, бәйли дә беләм. Ә менә дуслар, тегә белмим икән. Шуңа күрә дә бүген Инҗе Закиевадан дәресләр алырга булдым. Сәлам, сәнгать үтәүлән янучы егет-кызлар. Безнең сәнгать төрләре стаханәсе рубрикасына рәхим итегез. Бүгенге әңгәмәбез кием салым дизайнеры, ягъни кутюрье, модельер Инҗе Закиева белән булыр. Ул бүген безгә кием салымны тегү процессын серләрен генә ачып калмас, кием тегүнең бар этапларын да ачыр. Бәлки хәтта үзебездән шәп тегүче дә ясар дип ышанып калам. Минем янга клиент килгәч, беренчедән мин анардан меркаларны, төшеннәрне алырга тиешмен. Ул туры гына басып тора. Нәкъ минем кебек дуслар. Әйе, нәзек кенә кием булырга тиеш, аның өстендә ябышып торган. Һәм без ашыкмыйча гына дөрес итеп бөтен меркаларны төшерәбез анардан, барысын да язып куябыз һәм формулаларга кертеп инде төзем ясыйбыз. Шул конструкцияны ясаганнан соң без үзебезгә кирәкле фасонны инде клиент белән сөйләшеп, рәсемнәрен ясаганнан соң шул фасонның шуны моделировать итәбез. Моделировать иткәннән соң шул кагазны тукымага төшереп, мөстәләгән сайлап алган тукымага төшереп, кисеп алып, инде менә кием күлмәк тегә башлыйбыз. Дизайнерның кулына нинди генә тукыма бирсәң дә, ул булсын газета, журнал, хәтта саклык кайышыннан да менә дигән пәлтә, күлмәк тегеп бирә ала. Алай гына да түгел, яшелчәләрдән муеныңа бижутерия да ясап белер. Профессияның үзенчәлегеннән чыгып шуны әйтеп була. Кием салым дизайнеры эстетик зәвыкка һәм камилләшкән күзаллауга барып тоташа. Ә менә осталыгы һәм сәләтенә килгәндә, ул кием салымның эскизын төшерә белергә, тукыманы кисеп алу өчен үрнәк булдырырга һәм дөрес итеп кисә белергә тиеш. Модельерлар мода йортларында, бутикларда, тегү фабрикаларында эшли алалар. Хәтта журналист та булып, әлбәттә инде ул моданы күбрәк яктырта торган журналист. Кием салым дизайнерының профессиясын мин новатор профессиясы дип атар идем. Чөнки алар яңа планетаны ачкан кебек, киемнең яңа модельләрен уйлап табалар. Яңадан яңа композициялар, милли яисә авангард сәнгатьне кулланып буталар.
җитештерү өлкәсендә яңа кием моделе булдыру өстендә зур хезмәт куючылар. Хәзер без син һәм мин дә уйларыбызны хәзерге мизгелләрдә ни уйлыйбыз, шуны менә шушы тактага сурәтләргә. Кызык иде, сурәтләп карыйк. Зөһрә. Әйе. Минем фикерләрем синеке белән бер үк. Ахрысы мин дөрес аңласам, бу эзләрме? Шулай бу эзләр һәм бу эзләр мине ТНВ Татарстан Яңа Гасыр студиясенә илтә. Монда безнең фикерләр тарала, чөнки мин хәзер укырга барачакмын. Син димәк бөтенләй капма-каршы якка китәсең. Әйе, һәм дустыбыз аңлагандыр инде, без сезнең белән саубуллашабыз дуслар. Киләсе чашларга кадәр, киләсе таң очрашырбыз. Күңелле яшәгез, сезнең белән саубуллашабыз.